кемне сакырганда барманым икән. Ул бит кеше пасса йөрмәһә генә привод оештырыла. Һәм ни өчен привод ял көне оештырыла. Был хәлдә әлбиттә прокуратура ниләр аша обжаловать итеп дөреслекте табырга тырышу кирәктер. Гәзит журналларга языгыз. Гәзит журналлар басмаясак, безнең өчен ана шул сайтлар ниләрдә киң халык белгән ниләрдә таратырга кирәктер. Егын вакыты һез беләһегез сәбәпләрен, ниләрен, кадрлар вопрослары, мәктәп, белем, ни бирүләрдә бигрәк тә менә Яңабикә башкорт хатынының культурага 3,5 миллиард әзрәк бирделәр. Ничек уйлайыгыз дигән, безнең культура былай да büyüklükte Turat'ı beklevleri, Başkurt депутатларының бюджеттің неме екенін de bilmewi, Başkurt hükümetinin полностью kuştanlar, üzeri sünüreşleri eylenewi, meseleler көп. Anamına rayonların kilgenler, tülmerlerinde, yiyinde hilerler, hem dürüst hıkımtalar işlerimiz diye bilayım. En mühimi min aytır gitəm, mına baştavuk, бұл yayın, kuş, yığılış, asıl sığarığına yığını bunlarga teyişi түгел. Бұл yığında 20 kişiden kəm түгел inisiyativ gruppa tüdürgürü. İnisiyativ gruppa өзінің üstüne alırga teyиш. Mına oşu yığında hal etilgen, indi hıravlar var. Hem şolar hıravlarda hal eti boyunca, her bir boyunca ayrım требованиялар ибәргә тиеш. Хөкүмәткә, башлыкка һәм башкаларга, дәүләт депутатларына, белем буенча, халык хаклары буенча, кадрлар буенча, тешүрләре буенча, Башкортстанның активтары кайда, киткән һәм шуларны кайтару буенча нидә хәлдәр калды диде. Һәм шул рауларга әгәр дә дәүләт шунда эшләгән маңкортларны эшләтергә тиешбез без, эшләмәһәләр, инициатив группа референдум үткәрергә үткәрүне талап итәргә тиеш. Аны шул референдум үткәрү үзен халыктың 20 кешенән торган инициатив группа мөрәҗәгать итәргә тиеш башлыкка, башкорт курултаена, һәм шул референдумда кем җавап бирмәгән, башлыкмы, депутатлармы, хөкүмәт әгъзаларымы, аларны эштән куу буенча һорау күтәрергә тиеш. Шул вакытта гына без аны шул Мансур Аюпов әйткән маңкуртларны халык өчен эшләргә мәҗбүр итә алсакбыз. Мин ышанам, рухлы халык безнең бар, вакытында 100 еллык 2 кеше йыган һәм Башкортстан төзегән. Башкорт халкы бүген без 2 түгел 200 кеше йылдык төзей алсакбыз һәм үзебезнең талапларның үтәлүен башкартырга тиешбез диye. Безнең власть юк, безнең кулыбызда бер нәмә дә юк дип, карау дөрес түгел. Без бар. Безнең аңыбыз бар, рухыбыз бар, иманыбыз бар. Һаваларда Аллаһ, ердә без. Һәм без тулы хокуклы яшәргә хокукыбыз үзебезнең туган ердә бар. Башкорт өчен башка йер юк. Ошо йөр безнең йер. Ошо ердә без туганбыз, без аны хаклап калабыз. Һәм менә бүген башкорт җәмәгать оешмасы оештырган йыенды ошо яшьләргә тапшырырга һәм алар ошо тулы хокуклы булып ошо ил менән идара итәргә тиештәр киләчәктә. Шуңа мин Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итеп Фатиха сүрәһен укып тамамлап куярга ине. Бисмиллаһир-рахманир-рахим.